Мен әлі шушы күндердә генә яңа романымны тәмамладым. Ана җыры дип атала ул. Менә күләмле әсәрләрне төрле халәттә төрлечә язасың. Кай вакыт бик күп вакыт сарыф ителә, бик күп көч сарыф ителә. Мәгълүматлар күп эзләргә туры килә. Менә бу әсәрем минем ничектер җиңел барды. Мин аны рәхәтләнеп яздым. Ничектер менә гыйнвар башында быел башладым мин аны. Инде май аена тәмамлап та өлгердем. Күрәсең, темасы үземә бик якын. Татар теле, татар җыры, татар тарихы, татар җирлеге, татар дәүләтчелеге, киләчәгебез, бүгенгебез, үткәннәребез. Әсәрнең төп герое Рахман 3 яшендә әнисеннән аерылып, Татарстаннан читтә балалар йортына эләгә. Һәм 3 яшенә кадәр азмы-күпме белгән телен оныта. Китапханәгә татар милләтеннән булган апа урнашкач, ул апаның татарча әйткән сүзләрен татарча җырлаганын ишетеп, ул инде туган телен оныткан булса да, шул апага тартыла башлый. Ул апа җырлаган җырны Рахманга әнисе йоклатканда җырлый торган булган. Менә шул җыр аша ул шул җыр ярдәмендә Татарстанга килеп үзенең әнисен таба. Монда бит әле ул үзенең нинди милләтеннән дә белми торган малай, ул үзенең әнисен генә таба түгел, үзенең нинди милләттән булуын, кайда туып үскәнен ачыклый. Бу бит инде менә шул татар җыры, татар теле ярдәме белән ул югалмый. Гәрчә ул 3 яшендә югалган булса да, ул бу дөньяда югалмый кала. Әнисен таба һәм үзен таба дип тә санарга мөмкин. Бу дөньяда бит югалту бик җайлы. Табу кыен һәр вакыт, һәр нәрсәдә. Тагын шунысы да бар. Менә ярлык асып, бәясен билгеләп, менә бу фәлән сум тора дип бәя биреп була торган нәрсәләр тирәннәнрәк уйлап баксаң, ул бит инде бик үк кыйммәт нәрсәләр түгел. Бар бәяләп булмый торган, бәһасез төшенчәләр. Менә, мәсәлән, әниеңнең гомерен, үзеңнең гомереңне ничә сумга бәяләргә мөмкин? Юк, бәяләп булмый. Һәм бик кеше хәтерен күпмегә бәяләп була. Шуңа күрә менә шул турда уйланырга кирәк минемчә бүгенге көндә. Без буш ялтыравык нәрсәләргә кызыгып, культураны, цивилизация алмаштырган заман бит инде. Буш нәрсәләргә зур бәя куеп, иң кыйммәт төшенчәләрне санга сукмыйча яши башладык кебек. Бу романны Алла бирсә биргән булса, Казан утларының 6-нчы санында, июнь санында бастырачаклар. Мин аны әлбәттә үземнең күңел ихтияҗы белән яздым. Ләкин мин аны үзем өчен генә түгел, татар кешесе укысын дип. Безнең өчен бик үк җиңел булмаган заманда үзебез турында уйланып, үзебезне югалтмаска нәрсәдер эшләргә кирәк, шул турда уйланырга кирәк дигәнрәк ниндидер установка белән дә яздым шикелле. Бу купшы сүзләр түгел. Мин кыланып, ниндидер пафослар белән сөйләп утыра торган яшьтә түгел инде. Миңа быел 60 яшь тула, Алла бирсә.
Тагын шуны да әйтәсе килә. Ялгызлык, ятимлек ул күбрәк күңел ялгызлыгыннан киләдер. Әле бу мин теге балалар йортына эләккән ятимнәр турында мен гомумән әйтәм. Кеше күңелендә ялгызлык булмаска тиеш. Кеше күңеле буш булмаска тиеш. Буш күңел ул ялгыз була, ятим була. Без аны ниндидер чүп-чар белән, ялтыравыклар белән, ниндидер эстрададагы арзан алкышлар, кырын балкышлар белән, ниндидер такмаклар белән, ниндидер бүстәк әсәрләр белән тутырга тиеш түгел ул бушлыкны. Без ниндидер үзебезнең туган җиребездән игелекле сутлар алып, үзебезнең ватаныбыз бар, үзебезнең татар дәүләте бар, үзебезнең дәүләтебезнең җитәкчеләре бар, президентыбыз бар, үзебезнең затлы шәхесләребез бар дип менә шул турда уйланып, шул турда иҗат итеп, шуны тәкрарлап без бушлыкларны тутырырга тиеш. Ниндидер ятим ябага булып калмас өчен, дөньяда югалмас өчен, үзебезнең бар икәнне күрсәтергә, үзебезнең затлы сүзебез, затлы фикеребез, затлы кылган гамәлләребез булсын өчен. Тагын нәрсә әйтергә инде? Шул инде романны укысагыз бик әйбәт булыр иде. Әйтәм бит, әгәр дә син роман язып аны укымасалар, ул синең язуыңа ни мәгънә? Шуңа күрә без иҗатчылар иҗат итәбез икән, аның кайтавазы да булырга тиеш. Әгәр дә ул синең әсәреңне укып, аңа бәя бирүчеләр булмаса, аңа үз фикерләрен әйтүче булмаса, әсәрләрне язудан мәгънә юк. Ләкин Аллага шөкер, минем уйлавымча, әле бүгенге көндә безнең менә Казан утлары журналы, безнең театрларыбыз менә милләткә чын-чынлап ихластан, бар мөмкинлекләрдән чыгып хезмәт итәләр. Шуңа күрә безгә инде моны күрү безгә ул зур стимул, чөнки безнең язган пьесаларыбыз куелып торырга тиеш, безнең язган әсәрләребез каядыр басылып торырга тиеш. Һәм бик күп еллар шулай алга таба да дәвам итсен иде. Мин киләчәгебезгә үзем өмет белән карыйм. Исән-сау булыйк, иҗат итик алга таба да.